Чираттагы сәлемебез Зур Труев авылына юллана. Зур Чирклей авылында туып үскән милләттәшебез Наилә Абдулхак кызына бүген 48 яшь тула. Аны матур гомер бәйрәме белән кызы Дания, тормыш иптәше Худжат, әнисе Мәүлүдә Хайрулловна, абысы Фәрид гаиләсе белән, апалары Нурия Абдулхаковна һәм Мәрьям Абдулхаковна, шулай ук барча туганнары да ихластан котлыйлар. Кадерле, якын кешебез, әниебез, апабыз һәм сеңелебез. Ихластан сине җәй фасылының нәкъ уртасында килгән матур гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Син җәй ае шикелле үзең дә бик ягымлы, артык җылы кеше. Шуңадыр сине бик күпләре яраталар һәм хөрмәт итәләр. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтеп, гомер күзләренә килеп җиткән әнкәйгә күз тимәсен әле. Һаманда без дип борчылып, һәрберебез турында кайгыртып яши. Ярый әле син бар әнкәй. Өебезнең нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле еллар арты елларны уздырсаң иде. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйк, нинди җылы сүзләр сайлыйк без. Синең изге мәхәббәтең белән яшибез без сынмый, сыгылмый. Язлар кебек нәфис, җылы да син. Безнең өчен айдай яктысың. Кая барсак, якты маяк булып, гомер юлыбызда балкыйсың. Хәзер ераклардан безне көтәсең. Әнкәй бәгрем, яшә син озак. Син булсаң гына күңел күтәренке, син булсаң гына кайта балачак. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Кадерле сеңелебез, көннәр, айлар, еллар үткән саен, аңлап бу тормышның кадерен, яшисең син балкып кояш сыман. Якты бер нур синең гомерең. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Хөрмәтле Наилә Абдулхаковна, музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз һәм гомер көзегезне, балаларыгыз, туган кардәшләрегез янәшәсендә бик бәхетле булып уздырырга язсын дибез. Картлыкка бирешмәгез, йөзегездән елмаю бер дә китмәсен. Әле бик яшьсез. Бәйрәмегез котлы булсын. Ya вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, моңайма, мәңге яшь бул картайма.
ачуын